Татар матбугаты исән каламы, үләме, кәгазьдә каламы, әллә интернетка кереп югаламы? Шулай булмасын өчен, әлбәттә, бу матбугатның милли булуы да кирәк, кайнарлыгы да кирәк. Әйдәгез карыйк, гыйнвар айында чыккан «Гаилә һәм мәктәп» журналында тышлыкта Сәйдәш Гыйләҗев дигән егет һәм Азали дигән кыз. Алар татар егете, татар кызы бәйгеләрендә җиңгән кешеләр. Ринат Гыйләҗев Сырнай ансамбленең җитәкчесе, оештыручысы һәм аның улы менә шулай зифа буйлы матур егет, акыллы егет булып үскән. Аның турындагы мәкалә «Бала бизәк төшерелмәгән китап» дип атала. Нинди матур кызлар, егетләр, нинди кием, нинди рух һәм нинди гаилә бу. Сания һәм Ринат Гыйләҗевлар. Миллиме бу язма? Әйе. Тагын бер язма Диләрә Гатинаның «Яшьләр нигә ялмый» дигән язмасы. Мәктәпләрдә җинси тәрбия укыту турында. 60% кеше шушы җинси тәрбияне укыту яклы икән. Каршылар да бар икән. Җинс мәсьәләләре турында бу язмада булай дип әйтелә. Кирәге дә, кирәкмәгәне дә интернетта. Авылда сер, шәһәрдә белүче юк. Сөйләү ят түгел, сөйләмәү җинаять. Җинси тәрбияне ничек аңлатырга? Ил буенча йогышлы авырулар белән интегүчеләр саны 140 меңгә җиткән. Менә шундый хәлләр. Тагын бер язма шелтәрле бизнес. Ул интернет белән дә бәйле һәм кәсеп белән дә бәйле. Шундый өлкән яшьтәге апалар да бар икән, гаилә бюджетын тутыра торган апаларның тормышы һәм хәзерге чордагы матди хәле. Авыл белән актерлар дип атала тагын бер язма. Анда Әтнә районының Олымәңгәр авылындагы театр. Шын профессиональ театр кебек эшли бу. Рафис Сәләхетдинов оештырган һәм режиссер булып эшли торган бу театр шын профессиональ театр кебек эшли һәм язмада шушы театрның күренешләре һәм хәтта фильм төшерү турында да тасвирлама бар. Шулай итеп, «Гаилә һәм мәктәп» журналында миллилек тулып ята һәм тәрбия эшләрендә шушы миллилек тә бик тансык инде. Ватаным Татарстан. Бу юансанда мәдәният төшмәкрә дип аталган язма министр Ирада Аюпова белән әңгәмә. Әлбәттә, Ирада Аюпованың икътисад белеме белгече булуы да, Бакуда тәрбияләнеп үсүе дә һәм туган телгә әле генә кереп баруы турында бик күпләргә билгеле. Журналист Гөлинә Гыймадова оештырган әңгәмәдә мәдәният министрының иң кызыклы фикерләре ишетелә һәм ул четерекле сорауларга җавап бирә. Миллилектән бигрәк бу кайнар сораулар һәм милли тормышның четереклек якларын ачып бирә. Шулай ук мәдәният министрлыгының Иннополиста еллык җыелышын үткәрүе, анда да техника, хәзерге заман реформалары турында мәсьәләләр күтәрелүе, әлбәттә, кайнарлыкны күрсәтә. Шәһри Казанның тышлыгында әни булу берни түгел, булса дәүләттән ярдәм. Күптән түгел игълан ителгән пособиялар, ярдәмнәр, бүләкләр, балаларны үрчетү, гаиләләрне күбәйтү, милләтләрне арттыру өчен эшләнә торган президент чаралары. Шул турыда тәфсилле мәгълүмат бирелә. Әле дә дәүләт бирәчәк пособиялар, гаиләләргә ярдәмнәр турында бәхәсләр тынмый һәм аларның демографик процесска тәэсире булырмы? Бу турыда да сораулар ачык кала, шуңа күрә бу кайнар тема. Ул Шәһри Казанда яктыртыла. Мәдәни җомгада әлбәттә миллилек тә җитәрлек була, кайнарлык та була. Наил Бариевның «Үзең булып калу олтышрак» дигән язмасында Нью-Йоркта татар концерты турында бара. Яхшы итеп мактап язган, шул ук вакытта сюрпризлар турында да әйтелә. Монда концерт татар телендә алып барылмаган икән. Һәм автор әйтүенчә, бары тик 4-5 кенә җыр татар җырының матурлыгын күрсәтерлек булган. Кызыклы һәм кайнар тема бу. Шулай ук мәдәни җомгада Башкортстан халык шагыйре милләттәшебез Марат Кәримов белән әңгәмә. Аңа 90 яшь тулган һәм сатирик барыбер шушы егет һәм үткен телле булып калган. Ул һәр вакыт кайнар сүзләр, кайнар фикерләр әйтте. Мәдәни җомга укучыларын бик кызыклы әңгәмә көтә. Шәйхзада Бабичның тууына 125 тулу уңаеннан газета бер шәлкем шигырь бирә. 7-нче биттә басылган берничә шигырь Бабичның бөеклеген һәм аның иҗатын һәм үзенең татар милләтенә мөнәсәбәтен чагылдыра. Бик кызык, бик кайнар, бик милли. Мәдәни җомгада тагы берничә кызыклы кайнар мәкалә бар. Алар арасында
Кем ул татар башкорт дигән мәкалә? Башкортстанның көнбатышында яшәүче кардәшләребезгә татар башкорт дигән ярлык тагу яки ике милләтле дип игълан итү Мәскәү этнологы Тишковтан килә. Менә шул турыда язма Рамазан Алпавытның мәкаләсе буенча Эльмира Сиражи әзерләгән. Безнең гәзит. Әлбәттә, бу гәзит үзенең кайнарлыгы белән, актуальлыгы белән һәм рәсми игълан ителгән идеяләргә тәңгәл килми торган фикерләр әйтү белән аерылып тора. Анда мөхәррир Илфат Фәйзрахмановның мөхәррир сүзендә редакция тәрәзәсендә йомырка бәреп китү һәм кайбер кискен мәсьәләләр турында әйтелә. Әйтергә кирәк, Илфат Фәйзрахманов Татмедиа агентлыгының киңәйтелгән җыелышында чыгыш ясап, үзенең проблемаларын бөтен татар мәгълүматына, чараларына, гомумән республика матбугатына хас булган проблемалар итеп игълан итә һәм аны бик яхшы мактап кабул иттеләр. Ягъни дәүләт басмалары турында сөйләгәндә, хосусый басма редакторы һәм ирекле журналистның фикерләре милләт өчен кызыклы икән, чөнки ул милли дә, кайнар да. Әлбәттә, укучыларны рәсми хәбәрләр белән кызыксындыру авыр. Нинди дә булса, тәнкыйть булса, яки хакыйкать булса, яки актуаль мәсьәләне күтәреп чыксаң, аны укыячаклар. Безнең гәзитнең бу санында Актаныш районында булган фаҗига турында сөйләнә. Рузил Заһитов исемле татар кешесе пычак белән авылдашы Илүс Султановны суйган. Бу Иске Сәфәр авылында булган. Ничек инде ул татар кешеләре менә шундый хәлгә җитә һәм төрмәдә утырып чыккан кеше менә шундый үзен тота һәм тагын бер чираттагы җинаятын эшли. Кайнармы? Канлы һәм кайнар фаҗига. Әлбәттә, татар матбугатында позитив һәм өметле язмалар да җитәрлек. Ирек мәйданы газетасы, мәсәлән, кечкенә аңлаешлы мәкаләләр, яңалыклар белән үзенең укучыларын үзенә җәлеп итә. Аның язмалары аңлаешлы тел белән язылган һәм бик кыска хәбәрләр һәм актуаль хәбәрләр. Шул ук вакытта кайнар темаларда күтәрелә. Алар күп түгел. Бу санда демократия белән федерализм бер-берсенә бәйле дигән әңгәмә Дамир Исхаков белән үткәрелгән. Хәзер бит конституцияны төзәтү бара. Демократия һәм федерализмны төшереп калдыра күрмәсеннәр дип борчылабыз. Дамир Исхаков нәкъ шул турында сөйли һәм ирек мәйданы менә шуны бастырып чыгарган. Кайнармы бу? Әлбәттә кайнар. Татарстан яшьләре газетасына 100 ел тулган. Миллилекме бу? Миллилек. Кызыкмы бу? Кызык. Күңеллеме? Күңеллеме? Шушы газетаның баш мөхәррире Атлас Гафиятов ирек мәйданында әңгәмә биреп, үзенең карашларын, газетаның тарихы турында сөйли, кызыклы мәгълүматлар. Шул ук вакытта кайнарлыкта бар. Газетаның 100 еллык юбилее берничек тә узгарылмаган һәм бу көнне, 22 гыйнвар көнне, бер нинди зур түрә дә шалтыратып та кутламаган, кайбер элекке укучылар гына кутлаган. Шулай итеп, Татар яшьләр газетасының бер гасырлык юбилее милләттәшләребез тарафыннан һәм рәсми даирәләр тарафыннан онытылган дияргә мөмкин. Миллиме бу? Әйе, милли. Кайнармы? Әлбәттә кайнар. Хәзергә сау булыгыз.